Бу егетне инде мин ярты ел буе үз кармагыма электергә йөрдем. Казанга бик еш кайтмаганлыктан программаның чыгу вакыты белән аның кайту вакытын тәңгәлләштерү бик авыр булды. Ләкин бүген бу атнада бу егетне без ниһаять Тума программасына чакырдык. Кунакта Радик Юлякшин. Радик, зур сәлам сиңа. Сәлам. Ничек хәлләрең? Хәлләр бик әйбәт. Син бу прическаң белән француз актеры Бельмондога ашаттырасың разгына. Бүгеннән башлап мин Бельмондо. Кайлардан кайтып төштең син әлеге мизгилләрдә? Казанга ниндирәк планнар алып кайтты дип әйтик әле. Әйткәндә, әлеге вакытта Мәскәүдән килдем бит инде. Һәм инде эшләр күп. Казанда анда тик концертларга һәм Тума программасына, махсус Тума программасына Мәскәүдән килде безнең Радик. Радик, без хәзер әкренләп кертирбез үз җаебызга әлеге сөйләшүне. Синең белән безнең Татарстан тамашачылары, Татарстанның җыр сөючеләре таныш. Бер ара син Башкортстанда бик нык популяр булдың. Шуннан әлеге популярлыкны син күчерә башладың Татарстанга. Шулай җырларыңны син тәрҗемә итә башладың татар теленә. дөрес. Җырларың белән килдең син монда күп кенә татар дискотекаларына. Кичәдә әле син татар телендә чыгыш ясадың. Нәрсә өчен менә сине нәрсә тартты Татарстанга? Татарстанга. Башкортстанда син бик популяр. Башкортстанда син миллионлаган гонорарлар белән акча яшисең. Синең анда 7 коттеджың, 8 яхтың бар. Нәрсәгә Татарстанга килдең син? Әйткәндә, урында тик торып булмай бит инде. Эшләргә кирәк. Башкортстанда минем уйлавымча эшләнгән эшләрем эшләнелде инде. Димәк, син үзеңә куйган максатларны инде куып җиттең. Һәм инде менә өскә тагы да барып булмый. Әйе, дөрес. Һәм шуңа görə Татарстанга күчтең. Әле ул гына түгел, тик тормас Радик Татарстанны яулау белән параллель рәвештә яулап килә бүгенге көндә Мәскәүне дә. Әйе. Элвин Грей, мин дөрес әйттем? Элвин Грей. Дөрес. Әлеге проект астында, әлеге проект исеме астында Мәскәүдә инде менә ничәнче ел? Ел ярым. Ел ярым клиплар төшерәсең син. Хәзер яңа альбом өстендә эшлисең. Бу рус телендәге проект. Менә бу проект каян килеп чыкты синең? Ярый, без Татарстаннан алды. Татарстан, Башкортстанның күп кенә артистлары килә Татарстанга, таныла, юл сала, сукмак сала. Мәскәүгә ничек килеп бәктең? Мәскәүгә ничек тартты сине һәм Мәскәүгә ничегрәк юл салдың үзеңә? Мәскәүгә электән инде интернет аша минем продюсерлар карап йөргәндер. Минем эшемне ничек эшләйм, уларга охшана бит инде. Һәм бер продюсердан түгел, менә Сочинан звонитлар, Мәскәүдән. Һәм минем алдымда әйтик выбор булды. Кайда барырга? Сочига 2014 елда Олимпиаданы ачырга яисә Мәскәүгә. Әйе, мин Мәскәүдән сайладым, чөнки анда условиялар әйбәт һәм мин уйламыйсам, Алла берсә әйбәт проект булса. Бүген Радик безнең бик үзенчәлекле эфир. Беренчедән, гадәттә мин iPad белән чыга идем эфирга, бүген Android планшеты белән чыктым. Кризис. Әйе. Икенчедән, минем әле менә шулай ике телдә аралашкан программа ясаган юк иде. Шуңа күрә тест рәвешендә, эксперимент рәвешендә ясап карыйм. Мин татар телендә сөйләшим. Син башкорт телен камил белгән егет буларак сөйләш башкорт телендә. Яра. Араларында кыстырсаң була татар сүзләрен белсәң дә. Татарча сөйләшәм, башкортча сөйләшәм. Менә күрдеңме? I speak English алайса. Димәк, Элвин Грей проекты турында сөйләшәбез. Без Элвин Грей проекты. Гомумән Элвин Грей исеме каян килеп чыкты, кайдан туды? Мин теге Элвин Грей дигән Элвин бурундукларын гына беләм. Юк, асан кемгә әйтмә, Элвин Грей. Бурундук дип әйтәләр. Син юк, бурундук түгел. Юк, әйткәндә, ел ярым мин элек Мәскәүгә күчтем бит инде сайлар. Мин әле аңламыйм, бу татар телеме, бу башкорт телеме. Моның әле тапмыйм мин теге линиясын. Юк, ул әле башкорт теле. Аха. Әйткәндә, ел ярым элек мине Мәскәүгә сакырдылар һәм проект Элвин Грейды миңа тапшырдылар. Һәм эшләйеңме? Мин әйтәм, әлбәттә эшләйм. Һәм инде улар әйтәләр миңа, исемеңне үзгәрергә кирәк була. Радик бармаймын да, чөнки Радик ул Бездә бер Радик бар инде. Я үлдем. Әйе. Радик ул Россия эстрадында әдгенә. Килеп чыкмай. Килеп чыкмай. Әйе, шуның өчен Элвин Грейга мин Элвин Грей исемен кушырга булдылар һәм син аның белән син кабул иттең әлеге исемне. Әйе. Сиңа булмадымы? Элвин Грей
бик шабыт мәле бу миңа. Продюсерлар белән бер ара син башта талашмадыңмы? Юк. Ошады. Ошады. Сразу ошады. Сразу ошады. Менә кара, хәзер ала сәйт миңа Радик Юлиакшин кемдә ул? Элвин Грей. Син ике образ. Ул бит образ, исем генә түгел, псевдоним генә түгел, ул бит әле образ. Сабирс. Менә шушы Элвин Грей образына кергәч син ничек үзгәрәсең? Нинди егет ул Элвин Грей? Ярый, Радик Юлиакшинны кызлар яратты. Ул Башкортстанның, һәм Татарстанның йолдызы. Элвин Грей кем ул? Ул нинди егет? Грей әйткәндә ул генә скандальныйрак кеше буларак. Һәм инде аның төрле ходтары икенчерәк. Менә ул Радик Юлиакшин ул просто романтичный мәхәббәт турында йырлый. Казанова дип әйтсәк була. Элвин Грей ул инде һәр темага йырлый ала һәм анда төрле клиптар ясарга может. Так что Элвин Грейны карагыз. Так что кызык буласы. Мин нәрсә әйтәсем килә. Радик Юлиакшин безнең үзе бит әле автор башкаручыда. Үзенең җырларын язда, үзенең көйләрен яза иде. Сүзләрен дә яза. Сүзләрен һәм язмый. Сүзләрен хәзер язмыйсың. Хәзер язмам, хәзер минем автор Гүлнар Рашидова. Гүлнар Рашидова зур сәламәт, ул безнең карый. Радик Юлиакшин турында сөйләшәбез без. Яза иде ул көйләр, яза иде ул аларга аранжировкалар. Әйме? Әйе. Һәм Элвин Грей. Элвин Грей вакытында да Радик Юлиакшин дигән автор белән эшләргә туры киләме, әллә синең аерым авторларыңмы? Элвин Грейда авторлар бик күп. Онда әйткәндә Элвин Грей ул проект. Элвин Грей ул группа. Элвин Грей группасында бар Радик Юлиакшин. Кем булар? Ул менә әйткәндә группаның төркемнең исеме Элвин Грей. Шул Элвин Грейдың төркемендә Радикта, музыкантлар да, бейчеләр дә, анда бит барсылар бар. Мин нәрсә әйтәсем килә? Радик язамы Элвин Грейның җырларын һәм аранжировкаларын хәзердә? Хәзер аранжировкалар Радикны язмай, төрле Россия эстрададан аранжировщиклар яза инде. Ләкин Радикта яза. Радикта бит. Миндәге Элвин Грейга үзгәргәчен Радик ташламадымы дип әйтәсем килә. Яза. Юк, ничек Элвин Грей Радикны ташласын? Юк, Элвин Грей Радикны ташламас, бәлки Радик ташлар музыканы, язуны. Ул аерым проект булгачты. Ярый, аңлашылды. Аңлашылды, башка бәйләнмим. Син алайса Радик белән Элвин Грейны бердә аерасың килми. Бу инде аңлашылды. Мәскәү зур мөмкинчелекләр шәһәре. Ләкин шул вакытта Мәскәүдә югалырга да күп кирәкми. Синең беренче адымларың ничек иде Мәскәүдә? Авыр булдымы? Чөнки Мәскәүгә беләбез, көненә меңләгән минем кебек, синең кебек яшь малайлар килә төрле шәһәрләрдән. Аларның да популяр буласылары килә. Ләкин аларның менә ничәсе шуш мең арасына берәү генә чыга, берәү генә атыла йолдыз буларак. Сиңа авыр булдымы беренче очракта? Беренче очракта ярты ел бик авыр булды. Пока анда яшәнәм, кешеләрдә изучать диңгезендә. Кыен булды, хәтта кире кайтып китәргә нияттәр булды. Но мин калдым Мәскәүдә. Мин әйттем, мин эшләйм. Булачак. Әле миңа сыр итеп кенә әйттеләр, Элвин Грейның бик тиздән супер мега тусовкасы әзерләнә дип. Яңа альбом буенча. Моның турында син нәрсә әйтә аласың? Әлеге вакытта альбом презентациясе әзерләнә. Бенде өр-яңа шоу, концерт әзерләнә Мәскәүдә. Анда инде татар эстрадасы, башкорт эстрадасы бүтән чакырып, Россия эстрада йолдызларын шундый грандиозный тусовка эшләргә йыенабыз. Бу тусовка Мәскәүдә була, кемнәр чакырыла? Безнең Татарстанның. Татарстанның. Һәм Мәскәүдә әлбәттә. Татарстандан минем аерылган Гүлназ Батталова. Җәй башлана бүгеннән. Һәм инде Маузер Сакс. Маузер Сакс шулай безнең телекраннар аша үзенең җырлары, композиторлары таныш. Икәү генә Татарстаннан. Әйткәндә Маузер Сакс Элвин Грейда алды. Музыкант булар. Димәк, композициясендә Маузер Саксның да саксофон тавышларын ишетергә мөмкин. Әйе. Менә яңа бер yerдә аның саксофон язылган һәм инде бик матур yer килеп чыкты. Мин җырны хәтерлим. Бу җыр на побережье. Әйе. Менә ташлай дип атала. Тыңлап карагыз, ВКонтакте шикләрендә бар ул. Татарстанның икәү генә. Әйе. Туктар, Татарстанның икәү, аңлашылды. Ничәсе була ул? 20-се. 20 апрель. 20 апрель минем графикта буш тора, Радик. Бу нәрсә дигән аңлата?
Мен әлбәттә сине шақырамын. Менә күрдеңме? Үз теләге белән шакырды мине Радик. Үз теләге белән. Һәм гомумән миңа программага килгән һәрбер кунак үз теләге белән бер шакыра. Рәхмәт сиңа, бик зур. Рәсәй эстрадасы. Кемнән булачак? Рәсәй эстрадасы барсылар белә инде, группа Краски дигән, Әйе. Бу безнең буяулар төркеме. Буяулар төркеме. Әйткәндә, аның Оксана Ковалевская. Әйе, бәләкәй чактан шул җырларда туып үстек инде. Шул җырлардан тудык. Мин шул җырлардан туган имия. Дискотека, авыл, һәм инде Алена Высоцкая. Алена Высоцкая безнең Владимир Высоцкийның анагы. Һәм минем дуэт җырлай торган апай. Апай, ничә саңа? Апай. Ул бит әле синең дә яшь. Яшь түгелме әле? Юк. Без синең проектларың турында сөйләштек. Синең иҗатың турында сөйләштек. Шулай да сине яратып тыңлаучылар иҗатыңны былай да яхшы беләләр. Былай да алар сине карайлар, күрәләр. Без синең белән якынрак шәхес буларак танышыйк әле. Без синең белән Радик Юлякшин нинди кеше дигән сорауга җавап биреп карыйк әле. Син Радик, тормышта ниндирәк кеше үзең? Менә шушы проектлардан төшеп калганда, шушы проектларны алып атканда менә гадәти нинди кешесең? Нинди? Син яхшымы? Син начармы? Син нинди? Әлбәттә, һәр кеше үзе турында. Мин әйбәт дип әйтә, но мин шин әйтәм, мин бик добрый. Менә әйдә, булай торабыз. Син үзең 3+ ягын әйт. 3+. Добрый. Добрый. Икенчесе. Так. Менә күп варианттар, шуңа уйлыйм, кайсы. Яхшырагын. Чөнки ишәү генә бит безнең, юк. Добрый һәм добрый һәм добрый. Добрый. Добрый сагына әле генә реклама ясап алдык. Хәзер үзеңнең менә әйтәсең бит, кеше һәр вакыт үзе турында яхшы гына әйтәсе килә дисең, әйме? Хәзер минус якларыңны сана карале. Менә син шундый кеше, үзеңнең минусларыңны танып белеп, аларны әйтә аласың микән кеше каршында? Минусларың синең. Минуслары бар. Минуслар да бар. Бар алар. Менә мин әйтәм, мин бик ялкау. Менә минем минусым. Мин аны беләм, мин аның өстендә эшлим. Ә синдә нинди минуслар бар? Ялкаулык миндә лә генә бар. Иҗат кешесе гомумән мин ялкаулыкка тиештек саныймы? Чөнки бик каты эшләсә ул иҗат кешесе булмый. Алар соң инде бизнеска йөреп китә. Һәм инде тагы бер минус бар, ул мин менә кешегә нык ышанып китәм дә. Уны үземнең якын дусым дип уйлап, һәм ул мине бер вакыт Алдалый. И шундый минусым бар иде. Бик каты ышанычың бар, сәме? Радик, мин сине бик яхшы дус итеп саныймын. Бик каты дус бит, без синең белән аралашабыз. Бер 500 мең акча биреп торам. Бирәм мин сиңа, бирәм. Син бит әйе, син дус. Өченче минусың, я. Син бик каты ышанычың булдың. Ул беләсеңме, бәлки плюслардыр ул. Ләкин шушы безнең заманга караганда ышанучанлык минуска да әйләнергә мөмкин име? Но Мәскәүдә андый Мәскәүдә халык ышанырга ярамый. Өченче минус. Өченче минус. Ярый безгә икәү җитә. Добрый. Икәү җитә. Һәм өченче минус ул добрый. Һәм өченче минус ул добрый. Бик каты добрый. Син Радик, музыкант буларак, син бит үзең дә тыңлыйсың. Чит ил музыкасын, рус музыкасын. Син ул музыкада тәрбияләнгән кеше. Менә шушы нинди музыкада тәрбияләнеп, нинди музыкадан илһам аласың син? Нинди музыканы яратасың син? Мин шуны әйткәндә тик Европа музыканы тыңлыйм. Русларын тыңлыйм, ну, хитовыйларын. А былай всегда мин тик Европа плюс европейский. Европа плюс, Европа минус. Тигез була. Һәм инде ни айлык беренче еллар язганда. Анда инде мин руки вверх табыстым. Руки вверх. Руки вверх инде безнең легендар төркем. Мәскәү, Уфа, Казан. Син һәр вакыт шушы 3 иң төп нокта арасында йөрисең бу, әйме? Әлбәттә инде җәйкеннәр Турциягә, Мисырга, Египетка барып кайтларын санамаганда. Синең шушы 3 шәһәрдә дә әлбәттә инде каршы алырлык кешеләрең бар. Уфа синең туган ягың. Уфада синең якын дусларың, үскән дусларың, әти-әниләр, туганнар. Уфа ярый, Уфа аңлашылды. Казан һәм Мәскәүне караганда, син менә Казанда син өчен анда кала җәеп каршы алучы кешеләр, якын дусларга әйләнгән кешеләр бармы бүгенге көндә? Бар. Син әйткәндә, Казанда дусларым бик күп һәм бик шатмын, чөнки Казанда
шундый әйбәт якын дусларым килеп чыккан өчен. Чөнки алар мине каршы алалар, озаталар, безгә ашаталар, ишертәләр. Бүтән нәрсәләр ишетәләр. Без туганнарбыз. Менә качан ничек танышып киттең соң син алар белән? Һәм аларның бәлки исемнәрен дә әйтерсең, алар безне карыйлар. Танышып киттем, алар мен дискотекаларда. Сине чакыра башладылар бер арада татар дискотекаларына. Син Татар дискотекаларына һәм инде анда яйлап дуслары килеп чыга башланы һәм шулай яйлап еллар үтә. Сез аралашып торасыз һаман. Дуслары килә. Сез һаман аралашасыз, Мәскәүдә булганда, Башкортстанда булганда да. Улар безгә Мәскәүгә хәтта кунакка киләләр һәм без Һәм сез инде аларны каршы аласыз. Biz шулай вообще әйбәт кенә. Мин әле Мәскәүгә алып син янга килеп караган иде. Белеп торырбыз без моны. Кемнәр алар? Кемнәр алар? Бәлки эстрада вәкилләре, бәлки янында басып торучылар. Кемнәр ул? Улар әйбәт кызлар. Улар инде әйткәндә сез барсыз да алар белергә можете. Улар инде Эльмира, Гулина, Лина, Лилу, Лилия, улар күпләр. Барсынала зур рәхмәт. Син үзеңә генә күп булмый шуңа кадәр. Күпләр булса миңа әзрәген бир. Җитә. Кемнәр белән аралашасың? Эстрада вәкилләре арасында. Казан? Казанның эстрада вәкилләре белән. Без беләбез, синең белән яхшы аралашып тора. Илназ Сафиуллин, Гөлназ Батталова. Айваз. Шул ук вакытта безнең кемнәр аралаша син белән тора? Күпләр, менә Салават Миңнеханов. Кичә генә танышкан кеше ул Салават Миңнеханов һәм инде бик тә охшаны. Күпләр алар. Шәй әйткәндә һәр биш урап бит алмыйм. Димәк, син бик үзең дә ачык күңелле кеше булып чыгасың. Сиңа кеше үзе дә тартыла, һәм синең белән контактка керә. Шулай булып чыга бит. Мәскәүгә әйләнеп кайтканда, Мәскәүдә нидирәк дуслар? Мәскәүдә синең шулай ук сезнең теге башкорт диаспорасымы? Әллә синең анда күбрәк хәзер Мәскәүдә юк, анда дуслар ягы аз гына. Анда тик эш кенә. Менә дус булырдай кешеләрең. Дус булырдай кешеләр бар, но алар бик аз. Һәм анда тик эш ягы көн һәйн эш торанда һәм туганнар да, якындар да әлгә юк шуңа. Анда тик эш буенча гына Мәскәүдә. DJ Радик, бу шәхесне беләсең син. Ул миндә дә кунакта булды. Бер тапкыр мин Мәскәүгә баргач, DJ Радик мине чакырды кунакка. Мин очраттым сине аның тусовкасында. Син йөридең. Димәк, синең элемтә бар, аралашу бар DJ Радик белән дә. DJ Радик мен электән уже Казанда татарча җырламаганда мин уже аңа таныш идем. Чөнки ул Өфөгә килеп концертлар куя торгайным. Шуның өчен иң беренче танышкан кеше Казан артистларына ул DJ Радик. Казан артисты бит ул безнең DJ Радик. Мәскәү шәһәреннән булса да. Үзеңнең туган ягыңа еш кайтырга туры килә. Мәскәүдә эш күп дисең. Әлеге вакытта елына бер тапкыр. Елына бер тапкыр? Ну, Син Казанда елына 2 тапкыр буласың. Башкортстанда елына 2 тапкыр. Елына бер тапкыр гына әлегә. Елына бер тапкыр. Әйбәт килеп чыкка, морт ярты елга бер. Сине хәзер бер әйбер бәйлемәсен Башкортстан белән. Әйтик, син хәтерлим әле, моннан 2-3 ел элек һәрбер шәһәрдә концертларны куя торган идең. Шөгыльләнә идең продюсерлык белән. Анда бик кенә яшь җырчылар әле хәтерлим синең канат астыннан чыкты, син бик күп алар белән шөгыльләндең, аларны үстердең. Син алар белән хәзер гомумән элемтәне үзең булып чыга. Юк, үзмәм. Әлеге Мәскәүдә яшәп, мин үземнең продюсерлыгымды туктатмадым. Артистлар филләләр бар. Без интернет аша эшләйбез. Димәк, алар дистанционный булай, димме? Син шулай ук аларны продюсерлык итү белән шөгыльләнәсең. Аларга җырлар язасың. Ну, элек әйткәндә күбрәк инде улар. Хәзер инде улар аз определенный кешеләр инде. Син Татарстанга, татар эстрадасына ясадың омтылыш, уңышлы омтылыш. Һәм әлбәттә син уйлап эш иттең. Шуңа күрә менә монда сорау булсын әле. Син татар эстрадасын ничек бәялисең бүгенге көндә? Бәйлим. Әйткәндәй, элек Башкортстанда яшәгәндә мин гилдә татар Казан эстрадасын карайм һәм инде уларга омтылайм. Чөнки
шын айтканда уровень бар. Һәм ул уровеньде мен Башкортстанда эшләгән киләне һәм сезгә тартылайым. Уже электән башладым. Шуңа сезнең якларда Безнең якларга килеп җитте. Безнең якларга килеп җиттең. Радик, сине Мәрәгөлә сер түгел Башкортстан кызлары да, Татарстан кызлары да, Москва кызлары да үлеп ярата. Син моны беләсең. Хәтта кызармаганда мин алай дигәчтем. Үзеңнең күңелеңне яулардай бер кыз табылды менә шу 3 ноктаның берсендә һәм бәлки инде өйләнергә дә җыенадыр Радик. Кызганычка каршы өйләнергә әле вакыт юк. Кызганычка каршы булмый инде бу. Нишләп кызганычка каршы булсын? Бик яхшы әле бу. Чөнки әлеге вакытта эшләргә алак инде кызлар һәм кәләш. Кәләш, синең бит шундый композицияң бар име? Кәләш. Кил син монда. Бу хәдисә менә мин яхшы. Юк, анысы түгел. Булырсың син яхшы кәләш дигәне бар әле синең. Шул вакытта булырсың син яхшы кәләш. Мин синең иҗатыңны сиңа караганда да яхшырак белән булачакларым да, Радик. Радик, беләсеңме, бездә элек-электән килгән бер яхшы традиция, программага 1 ел булса да, бу традициягә 50 ел инде безнең, име? Һәрбер килгән кунак алып килә бүләк. Син Башкортстаннан бирле, Мәскәүдән бирле килгәчтен сиңа теге башны актарып тормады мине бүләк алып килде. Бәлки үзең ничектер уйлап алдан фикер йөрткәнсеңдер, берәр бүләгең юкмы? Яхшы әйткәндә, әлбәттә мин буш кул белән килмәдем. Бу шарф миңа. Ну бу шарф тегелгән. Я кирәк янды шарф миңа. Ну әйткәндә, бүләк белән әлбәттә килдем. Үземнең яңа йырлар белән һәм инде яңа клиплар белән сезгә бүләккә шундый бүләк. Безгә бүләккә шундый бүләк. Әлеге җырлар, яңа клипларны тәкъдим итә алабыз без тамашачыларга безнең TMC каналыннан. Син безнең каналга алып килдең моны. Тик сезнең каналга гына. Менә шундый бүләккә һичшиксез шатмаласа киләләр бездә. Шәшәк алып киләләр. Ручкалар алып киләләр, китап алып киләләр. Монда менә күрдегезме? Җыр һәм моң. Менә иң яхшы бүләк, үз кулың белән эшләнгән бүләк. Әйе. Радик Юлякшин булды безнең кунакта. Радик, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Чын мәгънәсендә Бик шатмын. Аралашуны дәвам итик. Программалар гына түгел, синең белән аралашырга күңелле, синең белән аралашырга һәр вакытта да табыла сәбәп. Син еракта булсаң да аралашып торып, үзмәсен араны Татарстан белән, Казан белән, TMTV каналы белән. Синең әйтер сүзләрең бармы безнең каналга? Мен үзем дә TMTV-ны интернет аша карыйм. Һәм мин ярый фанат. Бигрәк ТМА программасына кадәр. Әлбәттә, һәм инде барыгызга теләйм уңышлар, гелдә шундый позитивчик булыгыз. TMTV-ны карагыз, җырларны тыңлагыз һәм бейгез. Дөрес. Радик Юлякшин булды безнең кунакта. Бик зур рәхмәт Радик сиңа. Бик зур рәхмәт. Исән-имин генә кайтырга насыйп булса Мәскәү якларына сиңа. Aşkına gönül yarsıp ütergen Biz bir tuğanbız turmuş kütergen Aşkınmağını kütsin iş yoxına Bәхетле булар turmuşı hakkına Aşkına gönül Күңелем әле дәртле толкына Җырларга туган халкыма Aşkına gönül yalı çakına Aldatılışa җырлар халкына Aşkına gönül
ташлап кетмесин. Иманыр бизни ташлап кетмесин. Эш атнасының алдакчылар күненнән башлануын онытмагыз. Уяу булыгыз, ялларыгыз күңелле үтсен. Күрешербез. Сезнең белән булдым мин диджей Вас. Пока. Нормально я. Мы прям прикинь, вовремя ложились, час 5, прям ровно в час 5. Hürmetli dostlarım. Kadir Rızilvali'yi bilirli, anlar indi yazmışlar. Yutmuş düzinde yüreğim. Bugün çok dinle bırak. Tutar bir katlasınız siz. Я тебе хотел свое место уступить. Шубан. Понимаем все. Посмотришь мне машину? Категорически приветствую. Поздравляю. Спасибо. Неплохо, хорошо. Ой. Какая сахарка? Нет, и семена язык, как в зале, наоборот, очень клево. И сейчас я вот тут раз, ты не слышишь, что они все говорили биш? Они прям скандировали биш, биш. Нет, биш, меня не идет. Меня адреналин юкалыктан отдашь, меня не могу. Наоборот, по-моему, очень. Плюс, хотя плюс кирет, мне Не, живой нормально смог. вообще клево. Это хрипите, ничего не страшно. Нет, и где это твой? Шарм, да. Идите, начинаем. Иди. Ладно, ты посети меня вон. Так, бери микрофон, возьми микрофон. Второй микрофон. Хорошо, и спонсоры пойдут, да? Шкаматыгы, сухого утра. Шкамы, нормально темы. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.